Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Безнең ишек алды күршеләрне берләштерә. Кичү шапта җәйге стартлар. Шәһәрнең мәдәният һәм ял паркында җирлекле ориентлашу буенча чираттагы ачык ярышлар үтте. Бу һәм башка темалар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. 2021 елның 7 ае эчендә республика юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 271 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 11 бала һәлак булган, 286-сы яраланган. Статистик мәгълүматлар анализы балалар белән юл транспорт һәлакәтләренең гомуми саны август-сентябрь айларында артуын күрсәтә. Яшүсмерләр җәйге ял дәвамында юлда куркынычсызлык күнекмәләрен югалта. Аларга транспорт мөхитенә җайлашу өчен өстәмә вакыт таләп ителә. 2021 елның 23 августыннан 5 сентябрьне кадәр балалар арасында юл транспорт имгәнүләрен кисәтү максатыннан Татарстан Республикасында игътибар балалар дип исемләнгән профилактик чара үткәреләчәк. Аның кысаларында машина йөртүчеләрне масса күләм тикшерү, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуны профилактикалау, яктылык кайтаручы элементларны популярлаштыру, балиг булмаганнар тарафыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуларны кисәтү буенча акцияләр каралган. Акчаны янга калдыру теләге әлмәтләрне тагын акча югалтуга китергән. 65 яшьлек Түбән Мактамада яшәүче кредит картасындагы 98,358 сум акчасыннан мәхрүм булган. Иратка билгесез кеше шалтырата, үзен банк хезмәткәре дип таныштыра һәм кибетләрдә контактсыз түләү өчен кэшбэк бирелергә тиеш дип хәбәр итә. Ират мошенникка кредит картасы һәм шәхси мәгълүматларын тапшыра. Шуннан соң счеттан барлык акчалар да юкка чыга. Ул чакта гына Ират шалтыратуның банктан булмавын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Икенче очракта тау велосипеды турында хыялланган 28 яшьлек әлмәтле бушлай игъланнар сайтларын өйрәнә башлый. Туры килә торган модельне сайлаганнан соң сатучы белән килешеп, товар өчен күрсәтелгән счетка 20,462 сум күчерә. Ират берничә көн буе сатучыдан шалтыратуын көтә, үзе шалтырата, тик нәтиҗәсе булмый. Акча күчергәннән соң билгесез зат элемтәгә чыгудан һәм хатларга җавап бирүдән туктый. Зыян күрүче барысын да аңлап ала һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Татарстан Республикасы тарифлар буенча Дәүләт комитеты рәисе урынбасары Лилия Борисова әлмәтләрне кабул итте. Аңарчы ул Алабуга, Бөгелмә, Лениногорск, Баулы, Азнакайда булырга өлгергән. Лилия Борисова коммуналь хезмәткә тариф ел сайын 1 июльдә артуын искәртте. Бу коммуналь хуҗалыкларның чыгымнары артуына бәйле. Һәр оешма ресурсларны сатып ала. Тариф чыгымнарны күрсәтелгән хезмәт күләменә бүленгәннән билгеләнә. Повышение связано с тем, что затраты, которые оказываются на коммунальные услуги, они не все производятся самим водоканалом, например, самим ПТСом. Каждое предприятие очень сильно зависит от покупных ресурсов. Каждое предприятие покупает на оптовом рынке. Данная цена не регулируется, поэтому и в итоге и тарифы тоже растут. Так как тариф – это у нас есть затраты, деленные на объем оказанных услуг. 16 августтан әлбәттә безнең ишек алды программасы кысаларында Добрые соседи, игелекле күршеләр чаралары башланды. Әлеге проект кысаларында 8 март урамы 2А һәм Тельман урамы 43 йорт адреслары буенча узган төзекләндерүдән соң ишек алларын ачу тантанасы узды. Кичә шул ук рухтагы бәйрәмнәр Дружба 4 һәм Геофизическая 15 адресларында булды. Бүген исә 18 сәгатьтән 20 сәгатькә кадәр Мир урамы 1, 3, 5 һәм Нефтяниклар урамы 35 адреслары буенча оештырыла. Татар халкы биеп күңел ачарга гадәтләнгән. Татар бии икән, димәк аның шатлыгы чыннан да зур. 8 март урамы 2А йорты ишек алды төзекләндерүгә әби апалар гына түгел, бала чага да куана. Чөнки биредә утырыйм дисәң эскәмияләре, уйныйм дисәң уен мәйданчыклары бар. Безнең ишек алды игелекле күршеләр проекты күршеләр үзара дуслыгын ныгытуны максат итә. Шуңа күрә ремонт эшләре төгәлләнгән ишек алларында күршеләр бәйрәме итеп уздырыла. Чарада күңел ачу программасында катнашырга, эштән соң рәхәтләнеп ял итеп, пылау белән сыйланып, җырлар тыңларга, биергә, саф һава суларга, күршеләр белән бергә аралашырга менә дигән мөмкинлек. Мең рәхмәт. Уң булсын дөньялары. Bütün җирне әйбәтләп ясадылар. Менә хәзер уйнатып йөртәләр безне. Тыңлап торабыз. Bütün җирне ясадылар.
Hatırlattılar. Бүгенге кайбер ишегалларында эшләр әле дәвам итә. Быел барлыгы 93 ишегалды планга кертелгән. Үткән елда исә 52 ишегалды төзекләндерелгән булган. Торак сәясәте һәм торак коммуналь хуҗалыгы департаменты директоры Җәүдәт Сөләйманов сүзләренчә, киләсе елга программага кергән ишегаллары санын арттырырга җыйналар. Район җитәкчелеге карары белән ишегалларын олы кешегә бүлмичә ремонт эшләре алып барылган. Барлык ишегалларында да бәйрәм шимбә-якшәмбедән кала һәр көн эш вакытыннан соң узачак. Тишушат авылының Татнефть ипподромында җәйге стартлар дип аталган ат чабышлары узды. Ярышларда бөтен республикадан иң яхшы җайдаклар катнашты. Катнашучыларның географиясе төрле. Республикадан тыш Россия төбәкләреннән дә килүчеләр бар. Удмуртия чабышкылары алдынгылар рәтендә. Удмурты нас обыграли тут. Удмуртлар безне биредә отты. Югыйсә алар килмәсә, үз атларына ышанмаган булса, без һичшиксез беренчелекне ала идек. Быел инде берничә тапкыр бәйге уздырдык. Ярышларда өлкәннәр генә түгел, балалар да катнашты. Беренче ат чабышлары шытлы токымлы атлар, җайдаклар 14 яшьтән өлкәнрәк булмаган балалар арасында оештырылды. Традиционные наши бега и скачки. Традиция буенча Татнефть компаниясының традицион йөгерешләрен һәм ат чабышларын без 2017 елдан башлап елга 3 тапкыр уздырабыз. Моңарчы Әлмәт ипподромында булды, быел Кишүчат авылында үткәреп карарга булдык. Ярышларга 72 ат һәм 45 җайдак чакырылган иде. Алар барысы да ярышларга һәм йөгерешләргә ныклап әзерләнгәннәр. Тамашачылар белән бергә җанатарлар да күп килгән иде. Ну, я уже не первый год езжу. Я уже привык просто. Все проходит на высшем уровне. Первый раз. Ну, интересно. Интересно. Дети попросили привезти. Все нравится нам это. И эти татарские лошади борода тоже нравятся. Ну и все. И организаторы молодцы, конечно. Сүз уңайыннан 3нче узыш алып Ползунов истәлегенә багышланган иде. Ул ватанында гына түгел, Финляндия, Венгрия, Германия, АКШ һәм Нидерланд ипподромнарында да чыгыш ясаган җайда. Алла Михайловның иҗтимагый эшчәнлектә дә казанышлары шактый зур. Фирай Юнусова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Сәламәтлек артыннан паркка. Шундый лозунг астында Татарстан нефтенең 60 еллык исемендәге шәһәр паркында спортта ориентлашу буенча чираттагы ачык ярышлар узды. Анда яшь спортчылар да, чемпионнар да катнашты. Җирлектә ориентлашу катлаулы булуга карамастан кызыклы спорт түре санала. Аның популярлыгы елдан-ел арта, бигрәк тә балалар арасында. Күбесе үзләрен бу спортта беренче тапкыр сыный. Здесь вот у нас вечный огонь, фонтан. Вот здесь вот у нас сцена, а вот здесь вот мы находимся. Вот тут колесо бассейна. Да, вот здесь. Вот тут вот это такие большие дороги, ну. Катнашучылар арасында Россия беренчелегенең бронза призеры Милана Васюткин да бар иде. Мы ориентируемся на местности. Без шул җирлектә ориент табабыз, аннан соң шул урынны сөйләйбез һәм тизрәк барып җитеп билгеләнәбез. Картаны укый белү генә түгел, тиз арада җирлектә ориентлаша белү дә кирәк. Мәктәп укучылары алдында шундый бурыч тора. Цель мероприятия — научить детей ориентироваться на... Бу чараның төп максаты балаларны үзләренең кайда булганнарын белеп, шәһәрдә ориент табарга өйрәтү. Бу аларга карта аша урамнарның кайда булуын аңласыннар өчен кирәк. Хәзер балалар картта үзләре контроль нокталар куялар, аларны шулай итеп картта билгелиләр, ә башка балалар бу контроль нокталарын эзләячәк. Ярышларның төп хөкемдәре күп тапкырлар Россия чемпионы, Европа чемпионы, спорт һәм радио ориентлашу буенча дөнья кубогына лаек булган Нәҗип Мөхитов сүзләренчә, монда ярышлар тагын кабатланачак. 8 яшьтән 70 яшькә кадәр булган барлык теләге булганнар һәр пәнҗешәмбе 14 сәгатьтән 18 сәгатькә кадәр шәһәр паркына рәхим итә ала. Алсу Амирова, Ясмина Кузнецова, Аслия Курбанова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда сәламәт яшәү рәвешенә зур игътибар бирелә. Район халкының 60%-тан күбрәге спорт белән актив шөгыльләнә. Физкультурачылар көнендә биредә югары дәрәҗәдә бәйрәм иттеләр. Тулырак Илмира Шәрифуллина. Бүтін Россия күләмендә бәйрәм ителә торган физкультурачылар көнен Азнакайда да зурдан бәйрәм итәләр. Шәһәрнең юбилейный стадионында бүген спорт сөюче, спорт буенча югары күрсәткечләргә ия булган Азнакайлылар җыйналды. Азнакай районы бүгенге көндә спорт буенча республикада алдынгы урында бара. Районда спортның 20дән артык түре үсеш алган. Физкультурачылар көненә багышланган чараның тантаналы өлешен ачып, район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык спортсменнарны бәйрәм белән тәбрик итте. Югары күрсәткечләргә ирешкән призерларга, чемпионнарга дипломнар һәм истәлек бүләкләр тапшырды. Район җитәкчесе шулай ук яңа спорт объектларының төзелешендә Татнефть җәмгыятенең матди ярдәмен ассызыклап үтте. Алга таба физкультурачылар бәйрәмен
күләмендә төрле ярышлар, спорт уеннары оештырылды. Шәһәрнең ачык бассейнында йөзү буенча бәйге, юбилейный стадионында гто нормаларын тапшыру, мини-футбол, волейбол, җиңел атлетика буенча ярышлар үткәрелде. Районда сәламәт яшәү рәвешен алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Теләк кенә булсын. 3 ел подряд иң яхшы шәһәр дип белеп торайым. Безнең Азнакай шәһәре таныла республика буенча бөтен шәһәрләр арасында. Ул безгә бик куаныч. Яхшы спортсменнар бездә күп. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншин һәм монтажер Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.